Янур менән Һомайды алабызмы? Әлбиттә, Нурбустан сәяхәте уларһыҙ булмай. Мин Наҙгөл булам, ә был егетебеҙ Айдар Ғәйнетдинов. Дуҫтар, беҙ тамырҙар Нурбустан беренсе башҡорт анимацион сериалын һәр төбәктә күрһәтеү өсөн. Сәйәхәткә юлланабыҙ. Сәфәребеҙ уң булһын тип теләгеҙ. Утты кем һүндерҙе? Ҡурҡма, Янурҙың фонары бар. Хәҙер табам. Таптым. Кем саҡырҙы? Ҡайҙа барабыҙ? Мин әҙер, Осток, елдә кереүенә. Нурбустан сәйәхәтен беҙ Борай районынан башланыҡ. Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы бында елдә кереүе йыйынын үткәрә. Өлкәндәр етди әйберҙәр тураһында һөйләште. Ә беҙ тамырҙар балалар янына ашыҡтык. Туйғансы уйнарға, аралышырға, ғаилә менән фотоға төшөргә. Елдәктәр бик тырыш халык, акыллы халык, көслө халык. Елдәктердің менә төп урнашкан урыны Борай дигән авыл. Иң зур авыл булган, 6 мәхәллә булган, 6 мәсет, бай торганнар, хәлле торганнар. Олар 17нче елда тәүлә Башкортстан булмаганда, менә без Башкортстан кантоны дип үҙләрен игълан иткәндәр. Менә шул хәтлегем тарихтары бай ул. Шәжәрәләр буйынса елдә кереүе Йәлдәк тархындан башланған. Һәр ырыуҙың тамғаһы була. Елдәктәрҙең ырыу тамғаһы Һәнәк, Ҡыпсаҡ ырыуыныҡы һымаҡ. 15-16 быуатҡа тиклем елдәктәр Ҡыпсаҡ ҡәбиләһенә ҡарай. Аҙаҡ иһә Йәлдәк етәкселегендә бер төркөм халыҡ Ҡыпсаҡтарҙан айырылып сыға. Улар Башҡортостандың төньяҡ көнбайышына күсеп ултырып, Ҡазан ханына хеҙмәт итә башлай. Йәлдәк батыр Тархан исемен ала. Йәлдәк башҡорттарының бер аҙы төньяҡҡа Танып буйына урынлаша. Икенселәре Ҡариҙел буйын үҙ итә. 1662 йылда Йәлдәк башҡортто Китап Баймырҙың аҫаба ерҙәрен һаҡлаусы документ юллап ала. Хан яғынан Йәлдәктәр күп түгел, 30 меңдән ашыу ғына. Әҙ булһалар да, дәррәү, егәрле һәм рухлы улар. Йәлдәктәрҙең төп төбәге Борай ауылы. Йәлдәк башҡорттары тағыла Саҡмағош, Дүртөйлө, Илеш, Ҡариҙел, Благовещен, Нуриман райондарында йәшәй. Йәлдәктәр төньяҡ көнбайыш диалектында һөйләшә. Минем ҡарт әтәйем бигерәк тә билдәле кеше, нефтяник, 4-нче скважина НГДУ Туймазы нефтне ашҡан кеше, суғышта ҡатнашҡан. Ул үзе Нижний Манчарово Дүртөйлө районынан, менә шул ырудан килгән инде, шын башҡорт ыруынан. Безнең ғаиләдә зур пример булып минем шушы дәүәтием тора инде Хорматулла Идиятулла улы. Башҡортларның нефть китабына да кергән бик күп китапларға. Менә дәүәнием белән бергә матур итеп төшөп, менә игезәкләре, аларның игезәкләрен дә башҡортлар дип иң беренсе барып йүгереп ЗАГСка язған. Игел әйтәдер, башҡорт акцентым булса да, мине училищеда, нефтяной училищеда яратып тыңлайҙар. Мин ҡоролланам шушындай дәүәтием булғанлығына. Күп кеше белмәсә дә, менә мин беләм, что ул күп әйбер эшләгән безнең республика өсөн, Октябрьский өсөн, Туймазы өсөн. Йәлдәктәр шәп халык, шәхестәре һоҡланғыс. Йәлдәк ырыуының арҙаҡлы шәхесе Муса Гәрәев. 2 тапҡыр Советтар Союзы геройы, осоусы штурмовик, гвардия полковнигі. Муса Гәрәев фронтка 20 йәшендә китә. Бөйөк Ватан һуғышында 250 тапҡыр хәрби осош яһай. Сталинград, Донбасс, Кырым, Беларусь, Литва, Польша, Көнсығыш Пруссияның фашистардан азат итә.
бер тапкыр да яраланмай. Муса Гәрәев 1945 елда беренче еңеү парадында катнаша. Елдәктәр герой якташы менән бик горурлана. Сәлам безнең тогыры дусларыбыз һәм әлбиттә безнең килгән кунактар ата-әсәләр. Бүген без сезгә Нурбустан беренче анимацион сериалын алып килдек. Шулай ук һездә кызыклы уендар һәм инде уендардан һуң бүләктәр көтәсәк. Иң откырдырга без ошондай тәңкәләр, нуртиндар таратасакбыз. Достар, һез беләгезме үзегезнең ыруыгызда? Беләбез. Нинди ыру? Мин Өфе калаһында әлегә яшәһәм дә, мин үзем Баймак калаһында туганмын һәм минең Бөрьән ыруы. Ә һин, Айдар? Мин әлбиттә беләмен, мин үзем Салават егетемен. Шуңа ырыуым Әйле, агасым хәзер әйтәм Тирәк, кошым Аккош, ораным Салават һәм Таңгам нимә? Ярым ай. Был Иләк ырыуының тамгасы. 30 секунд бирәм мин һезгә. Ошо тамга булып һез ничек тамга күрһәтергә тиешлегез. Кем беренче тезелеп бетә? Шуларга без нуртиндар бирәбез. Әйе. Түрен халыкайлар әдер. Бүген Нурбустан мультфильмын карадык. Миңарга нык итеп охшаны, Ихнур охшаны. Шәп, ул тырышлы, матур кыз. Мин 16 нуртин җигеп, икенче урын алдым да миңарга мондый подарок берделәр. Башкорт телендәге ян һүрәтте карап төштек Нурбустан. Миңа охшанымы ул? Әйе, охшаны. Һәм бергә мынашты нидә бүләк иттеләр. Хораларга яуап биргән өчен Яннар охшаны. Чөнки ул дөрес рассудительный малай, акыллы малай. Минең үземнең дә 3 малаем үсә. Яннар хымак булгандар инде ул. Мин үзем Баймак районыннан, Бөрьән аруыннан. Мин башкортмын, тормыш иптәшем дә башкорт дип һанала. Көньяк Төнбаеш диалектында һөйләшә инде. Әгәр дә без Баймакка китсәк инде, безнең балалар матур дип башкорт телендә һөйләшәләр. Кайткас инде монда үзебездә, Борайда алар һөйләшәләр Көньяк Төнбаеш диалектында. Нурбустан мультигы ян хүрәтен карадык, уендарда катнаштык, бүләктәр бирделәр балаларга, бик ошады. Ихнур шибәр кыз, теге серьезный кыз, теге барсына тәртиптә тота торган, барсы өчен дә җавап бирә торган кыз. Балаларга шундый современный персонажга нитәләр бит инде теге. Нык карарга яраталар шундый мультикларны. Урай турында менә үзебезгә дә кызыгы карарга ул мультикны. Балкортлары турында тоже. Атлар турында. Балаларга да үзебездә күп мәгълүмат алдык. Кем иң акыллыһы, иң шәбе? Елдәктәрнең зирәге. Хәзер беләбез. Без әлбиттә хәзер еңеүчеләрне билдәләйбез. Еңеүсен дә билдәләр өчен Тамыр телеканалының баш мөхәррире Риста Минибай кызын сакырайык. Һез бүген битәгез афарин булдыгыз. Матур итеп уеннарда катнаштыгыз, күп нәмәләр белдегез, үзегезнең әүзем тырыш, белемле икәнегезне күрсәттегез. Һәр вакыт шулай булып калыгыз. Үзегезнең тарихыгызны, улатлай, улашәйләрегезнең тарихын белергә, өйрәнергә тырышыгыз. Афарин сезгә. Беренче ханда мәктәптә укыйм, 5нче класс. Яхшы укыйм, 5ләргә генә. Миңа нык охшаны мондагы конкурслар. Һәм монда анимационный сериалдар нык матур. Янур охшаны, Ихнур охшаны һәм иң бәләкәй герой охшаны. Бүген бәйрәмдә нәрсәләр булуын белеп бетермәдек.
Көтелмәгән хәл булды. Улыбыз Елдәк Зирәге исеменә лайык булды. Катнашучылар арасында Индирәге Алмаз улыбыз булып чыкты инде. Без данлыклы Елдәк ыруыннан, Калмык волости Иске Бикмәт авылыннан иптәшем. Менә безнең шәҗәрәбез. Минем әтием эшләгән инде. Потом иптәшем менә үзебезнең ветканы эшләде инде. Үзебезнең дәвәтиләр, кортәтәйләр и безнең малайларны кертеп эшләдек. Гаилә тамыры, фотосессия, ай-һай купшы икән Елдәктәр. Biz бүгенге көндә үзебез белгәнчә 7 буынга хатым беләбез, үзебезнең ата-бабаларыбызны исемләп, үзебезнең туган тумачаларыбызны шулай шәҗәрә төзергә булдык һәм үзебезнең балаларыбызга калдырырга ниятләп торабыз. Безнең ата-бабалар инде Дүртөйле районыннан, Иделвар ягыннан күчеп килгәннәр 1812 елны. Алар 1811 елны килеп землянкалар чыгып киткәннәр дә, 1812 елны килеп яз көне март айында 6 ат чанасы җигеп, 6 семья чыкканнар. И шуннан башлап безнең авыл барлыкка килгән, Яңа Елдәк авылы. Шулай безнең Мөхәддин бабай менә Зариф картыйлар, Сәйдгәрәй картытай. Алар шунда төпләнеп, урманнарны төпләп, шу авылда урнашып киткәннәр. Бүгенге көндә дә без авылыбызны ташламыйбыз, шунда туып үстек. Менә үземнең улларым, оныкларым бергә шушы үзебезнең хуҗалыкны алып барабыз. Менә бүгенге көндә әниебез дә исән. Шу 4 буын бергәләп шушы нәсел ырыубызны югалтмыйбыз. Дальше да үзебезнең балаларга, оныкларга үзебез өйрәтеп, буыннан буынга калдырып киләбез. Без үзебезнең 7 буыныбызны беләбез дип шутлайбыз инде менә. Җыенга багышлап мин архивка барып белдем, нинди авылда яшәгәннәрен, нәрсә белән шөгыльләнгәннәрен. Шул инде җыен бик ошады, фотосессия дә бик әйбәт булды. Мин уйлайм, балаларга шундый җыеннарда катнашырга кирәктер дип, чөнки алар үзләренең ыруларын белеп үсәргә тиешләр. Дуслар, әйдәгез уйнап алайык. Елдәк ыруы хакында нимә исегездә калды? Хәзер тикшерәбез. Ихтибар. Беренче һорау. Елдәк ыруының иң билдәле батыры Кахым Түрә, Геракл, Муса Гәрәев. Кем дөрес җавапты белә? Дөрес, Муса Гәрәев. Елдәк ыруы ниндәй диалектта һөйләшә? Көнсыгыш диалекты, Төньяк Көнбайыш диалекты, Көньяк диалекты. Дөрес җавап Төньяк Көнбайыш диалекты. Кайһы тамга Елдәк ыруыныкы? Һәнәк, Ярымай, Балыксы. Дөрес җавап Һәнәк. Вә Тафариндар. Кем дөрес җавап тапкан? Уларның янсыктарына Нуртин халам. Ярай, миңа кайтырга вакыт. Остым. Яндырают гәгән нур. Титоқмас шулах нур. Бу ниндәй герой? Ихнур. Әйе, дөрес. Янур. Афарин. Бәлем тукса яуын